якташлар җәмгыяте бу теге основном Казан халкы, Казанда яшәүче якташлар өчен оештырыла дигән сымагы. Монда бөтен районнан килеп, үзебезнең менә теге үҗәт сәнгатьтә катнашучылар катнаша, шуңа күрә бу шундыйрак чара. Театрның директоры Фәнис Мөсәгыйтовның булуы ул безнең монда оештыручылар өчен плюс, шуңа күрә монда моңа кадәр инде ул теге ничектер оештырылды. Гомумән теге әз генә кеше җыела торган иде. Оештыручылардан күп тора. Үзебезнең күргәзмәне алып килдек. Монда инде без үзебездән чыккан язучылар турында, бүгенге көндә иҗат итүче язучылар турында аларның китаплары, әсәрләре куелды. Ә инде бигрәк тә Габдулла Тукай белән бәйле буларак безнең районнан бит инде 4 Габдулла Тукай премиясына лайык булган язучыбыз бар. Гомәр Бәширов, Гариф Ахунов, Мөхәммәд Мәгъдиев һәм Диаз Валиев. Аларның тулысынча үзләренең күргәзмәләрен алып килдек. Тукай премиясе лауреатлары белән таныш булсыннар дип. Менә ел сайын отчет шикелле бу. Монда килеп Казанда шушы залда чыгыш ясау аларның отчет концерты шикелле. Ә булай алар ел әйләнәсендә, ошаның үзендә һәм авылларда да чыгышлар ясыйлар. Без бит Тукай якташлары. Шуңа күрә без беренчеләр булырга тиеш. Быел 2 көн үткәргән идек, әле 2 көн генә түгел. Уйлавымча атның буе үткәрергә кирәк бу. Арча атналыгы дип үткәрергә кирәк бу концертларны. Берсе дә үпкәләрлек түгел. Мин монда Балык Бистәт районында бездә уздырганы бар. Берничә ел элек башка районнарында уздырганы бар һәм мин аларга гел әйтеп киләм. Әйдәгез үткәрик. Бергә матур итеп бер-беребездән ярышыпмы? Әгәр дә Тинчурин театрына ояк басканнар икән, төрле районнардан килеп, алар спектакльгә дә киләчәк. Алар җүнсез сүз дә сөйләшмәячәк. Матур итеп районнар бергә берләшеп яшәячәк.